Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн кадерле телевизор караучыларыбыз. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Яңа көн сөенечле хәбәрләр генә алып килсен. Бүген 21 декабрь, чәршәмбе. Үзебезнең көндәлек тормышны яраткан артистларыбыз башкаруында сериалдан карап күзәтү гаҗәеп күңелле һәм рәхәт. Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе Телләр комиссиясе белән бергәлектә төшерелгән Алмаш сериалын Татарстан Яңа гасыр каналында күрсәтүен дәвам итә. Кемнәр әлеге сериал белән бердә таныш түгел, сезгә кыскача эчтәлеге. Әмир белән Сәмир игезәкләр. Сәмир авылда яшәп кала, Әмир шәһәргә китә. Әмма язмыш кушуы буенча Әмир авылга кайтырга дучар була. Авыл тормышының барлык кызыклы яклары Алмаш сериалында. Ә инде игезәкләр Әмир белән Сәмирне Камал театры артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов башкара. Бүген ул студиябызда кунакта. Фәннур, исәнмесез, хәерле көн? Исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Чынлап та, әлеге сериал инде бик күп тамашачыларның күңелен яулап алды дисәк, бер дә ялгыш булмас. Инде тизрәк нәрсә булыр икән дип халык көтә. Чынлап та, менә бәлки бераз гына серләрне шишәрсез, нәрсә булып бетәр икән? Нәрсә булып бетә? Әллә интриганы калдырабызмы? Әз генә калдырыйк, ахырда чынлап торып убышу була. Бер секунд ямаландыр. Җавап бирәм. Белүемчә, кинода төшү сезнең беренче тәҗрибәгез, шулай бит. Һәм инде монда да бит әле бу теге бер генә роль башкару түгел, сез ике якны да, димәк инде ике төрле характерны башкарырга тиеш. Ничегрәк булды бу? Менә рольгә керү кыен булдымы сезгә? Менә әйтеп киттегез, ул минем беренче тәҗрибә, бу әлбәттә өчен бик авыр булды. Мин яшермим, бүтән җирдә әйтәм. Минем өчен бу съемкалар дип әйттек, процесс җәй буе төштек, бик авыр бирелде. Бәлки беренче тәҗрибә булгангадыр, ләкин шуңа да карамастан бик кызыклы, эчтәлекле булды. Коллектив көчле иде, команда көчле, барсы да ярдәм иттеләр. И мин бит әйтеп киттек, менә беренче тәҗрибә кинода, ул гомумән бүтән сәнгать. Ул экранга эшләү, ул гомумән икенче әйбер. Театрда уйнау җиңелрәк дип әйтәсем килә. Шулайдыр. Ләкин мин беләсезме, баштагы серияларны карадым, күзәттем. Сез бит анда бөтенләй анда ясалмалык юк. Бу бит инде ничектер, димәк инде таланттан килә дигән сүз. Бәлки бардыр, ниндидер талантым бардыр, әйтәм, мин хәзер төгәл генә ниндидер бер нәтиҗә ясый алмыйм, чөнки бу минем беренче тәҗрибә. Аны ясар өчен 2-3, аның бары булырга тиеш, калган эшләр чагыштырырга. Фәннур, сез менә карап барасызмы үзегезнең менә шушы башкарган ролегезне? Мин вакыт булганда тырышам, әлбәттә карарга тырышам, бары кызык бит инде ул. Бары әз генә теге күңелгә рәхәтлек бирә инде, бары телевизордан нәрсә өчен эшлибезсең, барыбер рәхәт бит инде, карыйсың, кимчелекләрен дә күрәсең. Сәхнәдә уйнаганда сез үзегезне күрә алмыйсыз, әйеме? Сез инде теге уйнадыгыз, тамашачы ничек бәя бирде, алкышлардан торамыз, әйеме? Ә монда сез әлбәттә инде экраннан үзегезне карый аласыз. Аллаһ шөкер, менә карыйм, менә сез әйтәсез, ясалмалык юк, әйбер юк дип инде. Бәлки уйный белмәүдәндер. Шуның белән бәйлеме. Шуңа әйтә алмыйм, төгәл генә менә камерага мин уйный беләмме, юкмы? Менә ул минем өчен беренче тәҗрибә. Мин әле пока шулай дип торам, бәлки уйный белмәүдән, бәлки ул шулай кирәктер. Әйтә алмыйм. Алга таба менә мондый кызыклы рольләрегез тагын да күбрәк булсын. Амин, булып. Фәннур, сез гадәттә менә безгә киләсез инде, безнең студиябызда беренче генә тапкыр түгел. Һәм әйтергә кирәк, сез гадәттә инде нинди булса спектакль алдыннан, нинди роль башкарачагыз турында сөйлисез. Ә менә сезнең гомумән иҗатыгыз һәм гомумән үзегезнең тормышта үзегезнең нинди булугыз безнең өчен әле укылмаган китап кебек дип әйтергә кирәк, бәлки каралмаган шул ук кинофильм кебек дип әйтикме. Белүемчә, сез үзегез чыгышыгыз буенча Мамадыш районының Урта Кирмән авылыннан һәм менә театр артисты булып китү, ул нәрсә этәрде сезне? Гаиләгездә бәлки театр сөючеләр булгандыр? Әлбәттә. Теге соравыгызның башыннан башлыйм. Сезгә берничә тапкыр килдем, бик теләп киләм, бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Әлбәттә, менә кемдер булу, аны каядыр эшләү, ул былай гына туа торган әйбер түгел. Ул нәселдә була, уларның орлыгы.
ул нәсел буе дәвам итеп каядыр бер шытып чыга ул. Әлбәттә, безнең нәсел, Аллаһка шөкер, иҗади. Безнең нәсел, минем әбием мәрхүм инде, урыныч макталсын, ул мөнәҗәтләр яза торган булган, бәйтләр. Абыйларым минем, Илгиз абыем бик матур җырлый, Курайда уйный, әтинең абыйсы инде бу. Калган абыйлар Шаян, Шуклар, Аллаһка шөкер, менә шулар берс бөтенесе җыелып, ничектер бер кешедә менә килеп чыккан дип мен шулай фаразлыйм хәзер. Мин кичкенәдән нишәптер әдәбиятка гашык булдым, шигырьгә. Шигырь bilmem şevay bulgandır. Min nişeptir mine 4-nче класстамы или 5-нче менә түгел хәтерләмим, Шүрәлене, Тукайның Шүрәлесен яттан укып, ятлап мәктәптә сөйләдем. Янда шаккаттылар инде. Кем әйтмешли, как такое возможно вообще? Үзегенә түгел, димәк, тулы бер поэманы өйрәнеп беттегез сез. Бөтенләй башыннан ахырына хәтле. Уй янда шаккаттылар. Булай була, что ли дим. Оказывается, булай икән. Сөйләдем, менә шуннан ничектер тартылдым. Миңа кызык булды өйрәнү процессы. И шул мине алып китте. Мин инде 9-нчы сыйныфта уже түгел билдем, театральный училищега барам дип. Һәм әйтергә кирәк, мин беренче курстан профнегодный дип куылдым. Режиссер ул вакытта Фәрит абый түгел, бүтән кеше. Ул мине профнегодный диде. Һәм кабат ул режиссер үзе китте. Безне ташлады инде эшләре килеп чыгып, курсны калдырып. И безне Фәрит Бикшентаев, менә ул минем язмышымдыр инде. Ул безне алды үз кулына һәм мине кире чакырды. Мин белмим ул җегетне нәрсәгә аны куганнар, ниткәннәр, давай үзем сынап карыйм әле диде. И ул мине шулай итеп җитәкләп Камал театр сәхнәсенә алып килде. Аның өчен бик зур рәхмәт. Менә бит сез ничек урау юллар аша килгәнсез икән бит. Язмыш дим я ул. Язмыш, бүтән шайтан. 52-нче елны мин киттем Казанга укырга. Киномеханика. Дәрвайны вакытта. Илкә ушки аталайды. Һәм хәзерге вакытта сез чынлап торып үзегезнең остазыгыз дип Фәрит абый Бикшентаевны әйтә аласыз. Әлбәттә. Иң беренче кеше шул. Минем иҗади карьерамда, профессиональ карьерамда иң беренче кеше шул. Аннан китә Илгиз Зайниев, бик зур рәхмәт, ул укытты. Һәм тагын бер кешене әйтәсем килә, ул класс җитәкчем Ринат Хайруллин. Аңа да бик зур рәхмәт. Бик яхшы. Менә чынлап та сез хәзерге вакытта менә безнең инде Камал театрына йөрүче безнең тамашачыларыбыз беләләр. Сезне чынлап торып Камал театрының әйдәп баручы артистлары рәтенә кертепкә була, чөнки сез берсеннән-берсе кабатланмас рольләр тудырасыз. Алар берсенә-берсе охшамаган, ләкин шул ук вакытта аларның һәрберсенең менә ишенә кирип битеп уйныйсыз сез, әйеме? Рольгә керү ничек бирелә сезгә? Менә моның өчен сез ниндидер бер мин аны гадәттә һәр вакыт сорыйм, артистлар менә ничек рольгә керә икән? Бу һәр вакыт кызык. Төрле артист төрлечә керә торгандыр, мин түгел генә әйтә алмыйм, но ничек башлана безнең приказ чыга. Шундый рольләр кемнәр инде языла. Шуннан карыйбыз, аннан соң пьеса уку башлана безнең. Шунда режиссер белән теге пьесаны бүлешәбез, киңәшләшәбез, ничек ул бит инде барыбер теге әйтик, үткән спектакльдә бер образ уйнадым да, ой бу әйбәт булды, монда да шуны уйныйм әле түгел, монда бит инде атмосфера бүтән төрле, аның эштәлеге бүтән төрле, үзеннән үзе кирип китәсең. Миңа калса бу нидән урыслар әйтмешли отношение, мөнәсәбәттән тора, эшкә карата мөнәсәбәттән. Безне укыганда ук Фәрит абый тәрбияләде, рольнең кичесе зурысы булмый. Иң мөһиме син аңа ничек карыйсың, ничек синең мөнәсәбәтең. Шуңа күрә монда бары тик күп әйберне мөнәсәбәт уйный. Була шундый вакытлар, репетиция биткәч тә әле эш битте, кайтып китмәйт инде. Юк, утырасың, кит алмыйсың. Ул менә текстны алу белән мен шигырь мәсьәләсендә дә әйтәм, роль мәсьәләсендә кулыңа менә әйтеп текст килеп ятып, шунда хәрефләре тирәстән кирип китсә, ул самый удачный әйбер. Менә бит нинди чагыштыру. Кирмәсә юк.
Ул сәхнәдә дә күрә, мөнәсәбәтең эшкә карата ул сәхнәдә менә бөтен нәрсә ярып чыга сәхнәгә. Синең нинди мөнәсәбәт? Әгәр дә тамашачылар шулай ярата, җылы кабул итәләр икән, димәк мөнәсәбәтем дөрес. Аллаһка шөкер, шулай дәвам итәргә. Шулай да сорамый калалмы, менә шулай кирмәгән чаклар буламы? Булгалый. Бик азапланасың аны вакытта. Булмый, бармый. И менә шундый вакытта бит әле кешесе кирәк. Менә минем кино белән чыгышсам, сериал белән. Шулай булды. Мин башта әйттем Радик Барифка, әйтәм булмый. Радик Зуфарович безнең артистыбыз, мин продюсеры, артистлар буенча әйтәм Радик Зуфарович, әйтәм булмый, бармый. Фәннур давай була, и режиссер сериалның тоже менә кешесе кирәк менә. Этәреп җибәргә. Кай вакытта югалып каласың бит. Менә шул вакытта кешесе табылса, дөрес юлга басасың, и үзең дә аңлыйсың аннары. Менә андый вакытларда була. Булмый түгел була. Димәк инде, Аллаһка шөкер, сезнең тормышыгызда андый кешеләр язмышында бар дип әйтергә. Булып торсын, Аллаһка шөкер. Үзең үз теләгең белән үз тамгаңны киртләгән тукталып калмаска тиеш. Халкың тапшырган каләм. Үз сукмагың үзең салдың. Бер кем көчләп кертмәгән. Карасы бетсә, каның бар. Халкың тапшырган каләм. Җырны шикләмәгән вакыт, гомерне шикләгән. Рәнҗеп туктамасын сиңа. Халкың тапшырган каләм. Мәдәрис әгълам. Анасы менә мин инде бик яратып карыйм сезнең башкаруыгызда Өйләнәм тат спектаклен. Моны инде тамашачыларыбыз килешер. Ул нәкъ менә ничектер. Беләсезме, менә мин сезне гел шундый шаян шук дип уйлыйдырым, әйме. Ләкин тормышта сез бит бөтенләй башка төрле. Сез шул кадәр җитди, сабыр дип әйтергә кирәк. Ну, бар инансы сүздә юк. Чөнки минем язмышым белән бәйле бу. Минем язмышым шундый, мин теге артыгын сөенә дә алмыйм, артыгын куана да алмыйм. Безнең чөнки минем белән бик күп төрле хәлләр булды. Шуңа күрә мин бөтенесен җыям, сабырлык белән әкрен генә. Чөнки аннары тагын бер нәрсә бар. Сине хупларлар, сине күтәрелерсең, башың ышкына андый нидән килеп төшәрсең. Менә ул бик авыр. Шуңа күрә мен кадерен белеп, шама белән генә кыланырга кирәк тормышта. Шул шәхсән минем фикерем. Шуңа күрә мин бәлки шулай күренәмдер. Булай мин үзем иркен кеше, бүтән кеше иркен, Аллаһка шөкер. Сабырлык ансы сүздә юк, инансы бар. Нинди хак сүзләр. Тормышмы бу да, тормышмы Өйләнәмдәге шул Раннур роле. Бу ничек килеп чыкты? Мин сөйләп үтим әзгенә. Бу ничек килеп чыкты? Миңа Илгиз Зәйнев, режиссер аның, минем укытучым, ул миңа кыска гына үзек җибәрде башта. Телефоннан, WhatsApp'тан Фәннур менә моны миңа укып җибәр әле. Әйтәм, нәрсәгә? Ну, кастинг. Әйтәм, что-то әйтәм кастинг дигәч, мин теге кастингларда булган бар иде. Чакыралар, и нитмиләр. Алмыйлар. Мы вам позвоним. И все. Шуның белән Мәйтәм, бу да шул сериядан. Мәйтәм, я кастинг, мәйтәм, яздырмадым. Бер заман приказ чыга. Пьесаны карыйм, шундагы сүзләр бәттәш, мәйтәм. Шулай имни. И тамашачы яратты бу спектакльне. Андагы минем образым, Раннур роле журналист. Теге ул сәхнәдән бәлки, көлке булып күренә, әлбәттә, ул шулай куелган шундый ракурс белән. Ул самими, ул тел өчен ул фанат. Немножко әзрәк дурачок булып күренәдер инде, но ул фанат, ул үз эшенең не, ул эштә бик чиста, бик намуслы, бик теленә карата, шундый җегет ул. Әйе. Менә Өйләнәм тат, ул әлбәттә инде Раннур, бәлки безнең тамашачыларыбыз бик белеп бетермидер, бу карамаган булсалар инде. Чын күңелдән өйләнергә йөри бит инде әлеге герой. Менә шанып балакай. Шанып, әйе. Үзегез сез тормыштамы? Өйләнгәнме? Мин үзем Аллаһка шөкер тормышта, Аллаһка шөкер шундый хатын бирде миңа, алтын хатыным минем.
Һәм 2 кызым бар, Аллаһка шөкер. Субханалла, бик Җимешләрем яхшы. Аңлашылды. Фәннур, сез хәзерге вакытта инде яңа ел алдыннан бик зур премьерага әзерләнәсез. Рәшә спектакле. Анда сезгә нинди роль бирелде һәм чынлап та менә сез инде әйттегез, менә кермәсә юк, керә алдыгызмы? Аллаһка шөкер. Менә аның өстендә эш бара безнең менә 23-24 декабрь көннәрендә премьера. Әмирхан Еники Рәшә әсәре. Бу Камал театры сәхнәсендә беренче куелышы. Монда минем үзебезнең өлкән уйныйбыз. Монда мин артист ролен башкарам. Әз генә якынлыгы бар. Монда телевизион керәсең. Үзебезнеке бу, Аллаһка шөкер. Бик яхшы. Безнең бит инде менә күрәсез, хәтта студия бездә яңа ел рухында бизәлгән. Тиздән яңа ел һәм әлбәттә тамашачыларыбызга сезнең теләкләрегез. Тамашачыларга теләгем иң мөһиме исән-сау булый һәм спектакльдәге сүзләр белән тәмамлыйм. Айрым кайгы килсә килсен, илгә кайгы килмәсен. Иң мөһиме хәзер бер теләк. Илебез тынычлансын иде. Дөньябыз тынычлансын иде. Шул гына. Амин. Бик матур теләкләр. Бик зур рәхмәт, Фәннур, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм әлбәттә сезнең менә иҗатыгыз белән таныштырып киткәнегез өчен. Алга таба әле сезгә зурдан-зур уңышлар телибез. Киләсе елда да Алла бирсә, рольләрегез күп булсын, уңышлы булсын. Амин, рәхмәт яусын сезгә. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз.